Сәлам, дуслар! Сәлам, сәлам! Минем исемем профессор Мороз. Ә минеке Азамат була. Сегодня мы сделаем с вами классный научный эксперимент с воздухом. Бүген без сезгә һава ярдәмендә шәп тәҗрибә күр- ясап күрсәтербез. Этот эксперимент называется левитация. Бу тәҗрибә левитация диеп атала. Для него нам понадобится фен Аның өчен безгә кирәк була фен и теннисный мячик. һәм теннис тубы. Теперь, Азамат, я включу фен и направлю его вверх, а ты сверху положишь шарик. Безнең профессор Мороз хәзер фенны куша да, ә мин теннис тубын өскә куярмын. Здорово, Азамат, правда? Бигрәк шәп булды, профессор Мороз. Азамат, бик шәп. Азамат, а у меня есть фен побольше, покажем его нашим друзьям. Бездә зуррак та фен бар икән бит. Хәзер сезгә күрсәтәбез. Смотри, какой большой. Карагыз, нинди зур. Еще нам понадобится мячик. Шуның өчен безгә тагын бер туп кирәк булачак. Я снова включаю фен, а ты сверху ставишь мячик. Ул тагын фенны куша, ә мин аның өстенә куям. Поехали. Киттек. Яхшы. А давай сделаем еще больше мячик возьмем. Әйдәгез, тагын да зуррак тупны алыйк. Вот, держи. Менә, Включаем. кушабыз. Друзья, мы сделали с вами классный эксперимент, который называется левитация. Ну что же такое левитация? Левитация – это когда предмет находится в воздухе, но его ничего не держит. Вот так. Левитация вакытында предмет һавада эленеп тора, ләкин аны бер нәрсә дә тотмый. Ну как, друзья, вам понравилось? Дуслар, сезгә ошадымы? Нам очень понравилось. Безгә бик тә ошады. Ставьте лайки и подписывайтесь на новые видео. Мы ждем вас в следующий раз. Дуслар, безгә лайклар куегыз, безнең каналга язылыгыз. Сау булыгыз!